Сумма контракта 1 200 000. Из этой суммы похищен 1 000 000. Быйыл Казанның кадетлар интернат мәктәбендә ачыкланган гаугалы хукук бузуу очрагы. Онда тимир шкафлар сатып алганнар. Әмма подрядчы оешма килешү буенча түләнгән акчаның 200 меңен генә тота. 1 миллионын үзләрендә калдыралар. Сумманың 84%-ын үзләштергән дигән сүз. Республикада ел башыннан ришвәтчелек белән бәйле 972 хукук бузуу очрагы ачыкланган. Казан, Ярчаллы, Яшелүзән, Түбән Кама, Әлмәт районнарында күп тотылалар. Темы как здравоохранение и предоставление социальных услуг, образование. Сәламәтлек саклау, халыкка социаль хезмәт күрсәтү, мәгариф тармакларында ришвәтчелек очраклары күп ачыклана. Ни өчен табиблар белән укытучыларга гел бәйләнәбез дип сорыйлар. Әмма кайберләрендә 140 тапкыр ришвәт алган очраклар бар. Район мәгариф идарәләрендә дә бюджет акчасын урлыйлар. Анда болай да аз сумма бүлеп бирелә бит. Дәүләт обороны заказын үтәгәндә тотылучылар бар. Товарга бәяне законсыз рәвештә күтәреп, 13 миллион сум акча үзләштерелгән. Идарәче компания вәкилләре Водоканал, Татэнерго, Казэнергога тапшырабыз дип халыктан акча җыйган, әмма эш башкарылмаган. Нәтиҗәдә 3 җинаять эше кузгатыла. Хәзер тикшерү комитетында ришвәтчелек буенча 700 җинаять эше карала. Бу узган елдан 13%-ка күбрәк. Татарстанда илкүләм проектларның тормышка ашырганда да ришвәтчелек очраклары арткан. Мисал өчен, быел 40 җинаять эше кузгатылган. Узган ел 9 гына булган. Шул ук вакытта судка барып җиткән эшләр күләме дә бу тармакта 9 тапкырга күбәйгән. Быел дәүләт органнарында эшләүчеләр катнашында 40 җинаять теркәлгән. Аларга карата кузгатылган 10 эш хәзер судта карала. В числе этих лиц следователь МВД, адвокат. Исемлектә Эчке эшләр министрлыгында эшләүче тикшерүче, адвокат, 5 сайлау комиссиясе әгъзасы, 1 депутат, 2 район башлыгы бар. Казанның Киров һәм Мәскәү районнары хакимияте башлыгы вәкаләтләреннән арттырып файдаланган Миронов эше тикшерелеп бетте. Хәзер шикләнелүче һәм аны яклаучылар материаллар белән таныша. Республика прокуроры сүзләренчә, вазыйфа изатлар белән бәйле җинаятләрдә 2 атна сайын яңа нечкәлекләр ачыклана тора. Шуңа ул тикшерү барышында шикләнелүчеләрне яклап чыгучыларның гамәленә тискәре бәя бирде. Бу драма театрының баш режиссерын тоткарлауга, театр әһелләре, элекеге Тукай районы башлыгын тоткарлауга муниципаль депутатлар каршы чыккан иде. Один из депутатов сказал: уважаемые депутаты, я предлагаю прекратить полномочия главы и депутата Совета района Камаева. Депутатларның берсе булай дигән: мин район башлыгы һәм депутат Камаевны вәкаләтләреннән үз теләге белән азат итәргә тәкъдим итәм, чөнки аның гаебе әле расланмаган, тикшерү дәвам итә дип чыгыш ясый ул. Хәзер Камаев тикшерү белән суд килешүенә имза куеп үз гаебен раслады. Аны яклап чыккан депутатлар бүген миңа нәрсә дип җавап бирер икән? Мондый мисаллар байтак. Республикада ришвәтчелек белән көрәш хезмәте эшчәнлеге нәтиҗәлеген күрсәтә башлады диләр. Кайбер җитәкчеләр үз теләге белән эштән китә, икенчеләре документка кул куйганда аны игътибарлырак укый башлаган. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.